Менә таш сыбызгы уен коралы шулай ук безнең татарда ниндидер ис калдырган. Әмма ләкин аның безнең тарихта бары тик өлешләре генә сакланып калган. Аның турында исәлекләр генә сакланып калган. Уен коралы буларак, бу уен коралы ни сәбәпледер безнең татар сәнгатендә, татар фольклорында бик кулланылмый. Әмма шундый кызыклы исәлекләр бар. Менә Болгар хәрабәләреннән табылган таш сыбызгының балалар уенчыгының бер үрнәге. Менә бу уен коралына юк дигәндә дә 1000 ел бар. Мин моны шын археологлардан һәм Болгардан алып кайттым. Менә бу уен коралын бер өлеше миндә дә саклансын әле дип берсе. Субханалла, бу уен коралында уйнап буламы хәзердә? Тавышын чыгарып була, уйныйдыр дип әйтә алмыйм. Менә шушындый тавышлар чыгарып була, бик әйбәт сакланган. Бу уен коралы. Инде шундан соң миңа бу уен коралының тагын бер үрнәген Марсель Аби Бакиров, безнең бик данлыклы шундый галим, фольклорчыбыз бар. Марсель Аби миңа бер вакыт менә шушындый уен коралы бирде, үрдәк. Бу шул дип атала, бу шулай ук. Шушы таш сыбызгының бер формасы, электә ул аны күп очракта кош, үрдәк формасында ясый торган булганнар. Чөнки бу уен коралы шулай ук безнең татар фольклорында гына түгел, татар уен коралы дип кенә әйтеп булмый. Бу гомум төрки уен коралы. Мәсәлән, казакларда ул шулай ук төрле исемнәрдә йөри, алардан бик нитеп яратып уйныйлар бу уен коралында. Ринат абый, сүзегезне бүлдереп сорыйсым килә. Менә без еш кына әйтәбез, гомум төрки уен кораллары, казаклар дибез, башкаларын әйтеп китәбез. Менә бу уен коралларын берләштереп, ничектер татарлар да үзләренә ике итеп таныту мәсьәләсе безнең Татарстанда ни дәрәҗәдә? Галимнәр бу эшләрне эшлиме? Бармы андый фәнни хезмәтләр бездә? Әгәр дә инде мин таш сыбызгы өлкәсендә генә түгел, гомум әйтәбез икән, мәсәлән, төрле галим, төрле фольклор җитәкчесе һәр уен коралына төрлечә карый. Менә сез әйткән бу мәсьәләгә дә бу төрки, гомум төрки уен коралы дияргәме, гади татар уен коралы гынамы дияргәме? Беренчедән, безнең татар халкы ул бик зур тармаклы халык. Бер төркем безнең Болгардан килгән, бер төркем безнең мондагы җирле халык белән аралашкан, әйтик менә керәшеннәр, утмуртлар белән. Без монда гомергә яшәгәнбез, 1000 еллар тирәсе яшәгәнбез. Алар арасында да безнең күп культура, мәдәният, фольклор бик күпкә очрашкан. Аннан инде 3нче төркем безнең Алтын Урдадан килә, бик күп Алтын Урда ягыннан. Менә Казан ханлыгы чорында менә шушы халыклар хәзер инде менә Казан ханлыгы оешканнан соң гына да хәзер инде безнең 700 еллап без бергә яшәбез. Менә шушы чор эчендә бу безнең менә бу уен коралы татарныкы гына дип әйтеп булмый. Бу уен коралы безнең теге гомум төрки дип тә булмый. Чөнки без бик нык аралашканбыз төрле халыклар белән. Бу беренчедән, икенчедән, менә хәзер шул ук думбра мәсьәләсе. Думбра ике кыллы, төзелеше, кылларының килгән өлешләре бөтенесе дә бөтен төрки халыклар эчендә уртак. Хәзер безнең Татарстанда думбра уен коралын бүгенге көндә ясаучы кеше юк. Думбраны әмма уйнарга кирәк. Ул безнең татарга искиткеч кирәкле уен коралы. Менә шушы уен коралын кайбер галимнәр әйтә. Biz хәзер Казактан алып кайтабыз икән, бу казак уен коралы нишләп бу ни? Әгәр дә инде без хәзер ясыйбыз икән, менә мәсәлән Геннадий Макаров әлегә кадәр бу уен коралларын үзе ясады. Тактадан ясады, төрле ниләрдән ясады, нәрсәдән булдыралар, шуның кадәр ясады. Ул башлангыч өчен, менә хәзергә өчен ул бик әйбәт булды. Менә бүгенге көндә безгә профессионал уен коралы кирәк. Бу уен коралын инде казаклар тулысынча өйрәнгәннәр, тулысынча торгыздылар бу уен коралын, аларда ул уже профессионал дәрәҗәдә. Ни өчен шулардан алып кайтып уйнамаска безгә? Менә мондай уен коралларыбыз безнең бик күп. Мәсәлән, гөсләне дә алабыз икән гөсләне. Моны утмуртлар да, керәшеннәр дә бу безнеке ди. Шул ук вакытта никадәр күп источниклар, теге чыганаклар, никадәр бу безнең татар халкының уен коралы дигән.
Bu Türkiye halk oyun kuralları başka Türkiye halklar ana üzerine özleştirmesi için ime Tatarlar da onlara hukuklu ikenin rastlar için bizge nerseler işlerge gerek. Galimlerge şıraşıp mine seminarlar uzdırırga, kilişirge, sıraşırga, söyleşirge hem nedir bir ortak neticege gelirge gerek. Men oylamayım işte Kazak dombrasında biz hazır oynay başlayız iken, ime ol уже indi tağın bir tapır aytam bu усовершенный инструмент. Buni tağında komilleştirip bulmay. Buni yaxşı sıfatlı etip gene yasap bula. Bu oyun kuralın. Oyun kuralların mine siz aytip gittiniz galimler söyleşirge tiyiş. Yeme dediniz belki mende söyleşuden mekteplerge, oku yurtlarına kirte başlarga gerektir ana oyun kuralları. Sözde yok. Eğer de biz ana mine hazır sanat mekteplerine kiritmeyiz iken, institutlarda okutmayız iken, училищеларда okutmayız iken, bu oyun kuralının kimge keregi var? Onu bit eli alıp kaytığına tugul, onun bit eli oynav metodikaсын buldururga gerek. Әлегә безнең менә шул уйнау методикасын белгән кешеләр, азмы күпме белгән кешеләр бар, һәм менә шул буыннар чылбыры өзелмәскә тиеш дип әйтәсез инде. Әйе. Ул инде безнең üzülгән иде. Менә бездә хәзер берничә шундый энтузиаст бар. Шушыны торгызырга менә шул Геннадий Макаровлар име, мин җөрим, тагын берничә кеше бар име. Менә безнең торгызасыбыз килә бу уен коралын. Инде ул булай да üzülгән. Bu yönəlişdə sizə uğuşlar diləyimiz. Həm mənə tapşırığımızı bəlkəm taş sıvızğı bilən tügəllər bizdə. Mənə o taş sıvızğı ayırım, gana özü oynalama, әллә ansambeldə kullanıb bulamı. Mənə qalsa mənə bu taş sıvızğı ol avşılar oyun kuralı kimi. Bu taş sıvızğı ol türlü kuşlar rəvişində, türlü hayvanlar rəvişində türlüçə onu yasaganlar. Ol türlü halkların bir Türkiye halklarına da tugul, bütün halklarda, dünya halklarında da bir köp oyun kuralı. Amma ol burungi vaqtda Türkiye'lerde kübrek oynanılgan. Endi menə İtalyan masteri Giuseppe Donati buğay. Şol master şuşu Kıtaylarının sün deyip atalgan bolgan ol elek onu elek türlü zuu ittirip de türlü şey yasaganlar bik burungi çırlarda. Şulay dimçiler, şamanlar kullangan oyun kuralı bu. Birinci şulardan çıkan. Menə şuşu Donati degen İtalyan masteri yasый ana hem menə şuşunda ittirip ul ana akarin etip işley. Menə şuluk prinsip, şuluk neyleri. Menə şuşu akarin etip yasagandan sonra bu oyun kuralı bütün dünya halklarına profesyonel oyun kuralı bularak kirip gitti. Angarşı bu etno oyun kuralları tege folklordagına kullanılan oyun kuralları idi. Hem hazır menə bunu bütün dünya halkları da bik yaxşı ettirip oynayırlar. Bizde bu oyun kuralın yasay bilmeyler. Tataristan'da da, Rusya'da da ne üçündür bu oyun kuralın yasavşı kişi yok. Bari tek bütün oyun kuralları da menə bunlar da İtalya'dan qaytqan instrumentlar. Oyun kuralları. Menə bunысы menə bizning kichkina vaqtdan taş sıvızğı bizning ilk avullarga şöprekçi babaylar kile tirganlar idi. Alар menə bizga menə şunday taş sıvızgılar berip jüriylər idi. Menə şu taş sıvızgı iki gine tişimi бар аның. Menə men bizden tыңлаучы menə yaşlar tыңлый икән, men аларга bir кеңәшемне генә әйтеп китәсем килә. Сувенир киоскларында менә шушындый taş sıvızгылар саталар. Аның iki gine tişimi бар. Әмма iki gine tişimi булуга карамастан, bu taş sıvızgыда barlıq xromatik tavuşlarında oynap bula. Çıgarıp bula. Bari tek tişimlerini özgertip yolu bilen gine. Şuna göre eğer de indi siz şuşa oyun kuralların alırga tilisiz iken, oynarga tilisiz iken, soylap alığız. Mene bari tek şuşa tavuşның mene birincisi bütünüsün qaplap, iki tişimne de qaplap oynaysız. Hem ikisini de jiberip oynagandan soң oktava degen tavuş çıgarga, interval çıgarga tiyiş. Mene şuşunday. Менә шушы тавышны тапканын сойлап аласыз да, һәм инде акырын гына менә шулай итеп көй уйнап була. Менә
Менә бу октава, бу уен коралларының барысында да тишемнәре ничә булуга карамастан, анда бер октавдан да артык уйнап булмый. Бер октав эчендәге барлык тавышларны да чыгарырга мөмкин.